Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Образларга да мөмкинлекләр бар. Теләгән артистларга үзләрен күрсәтергә мөмкинлек бар. Шул фикерегезне дәвам итегез. Минемчә бушлык күп, ләкин менә кайберәүләр бик тыгыз диләр, хәтта бер көн менә Равил Галиев Яңа гасыр телевидениесеннән нәрсә ди? Хәзердә кызганычка каршы артистлар шул кадәр күбәйде, бик күп кызганычка каршы ди. Менә мин моңа бик бәлки аның әйтәсе килгән сүзе фикере башка булгандыр инде, ләкин мин үземчә аңладым, һәм әйтәсе килә кызганычка каршы түгел, киресенчә сөенергә кирәк. Беренчедән татарча җырлаганнар өчен. Бөтенләй җырламый башласалар нишләрбез? Чөнки менә безнең Россиядә гомумән ике генә милләт Россия буйлап концерт куелып йөри ала. Әйме, ул урыс милләте һәм татар милләте. Башка милләтләр инде күптән үлеп бетеп баралар. Аларда эстрада бөтенләй юк дәрәҗәсендә. Менә шундый хәлгә төшсәк, ул чагында без әйтмәс идек, эте дә җырлый дип, һәм шул кадәр күп җырлар кызганычка каршы, әллә нәрсәләр, алар Рабилгәнә дә түгел, бик күпләр дә шундый тискәре фикерләр яңгырый, бөтен кеше сәхнәгә чыга, бөтен кеше җырлый дип җырласыннар. Җырласыннар, сөенергә кирәк җырлаганнар өчен. Сөенергә генә кирәк. Әле ул гына да түгел, менә кайберәүләр эте дә хәзер теге шигырь яза, көй яза, җыр яза, җырлыйлар дип, ну шигырь язган өчен бит инде киенергә түгел, сөенергә шулай. Әгәр дә ул татарча шигырь яза, ул бит татарча яза. Шуңа күрә менә мин шул кадәр аптырыйм һәм ничектер кешеләрнең аңламаганнарына дип әйтим инде, чөнки ләкин тагын мәсьәләләр зур. Шушы әйтәсе килә бит менә башка милләтләр дигәндә, мәсәлән, марыйлар, удмуртлар, чуашлар бар бит, аларны әйтәм бит, мин алар белән якыннан таныш, кайберәүләрен бик беләм, аларда эстрада шул кадәр бик түбән дәрәҗәдә. Инде күбесенең күпләре аларның уже телләре югала, уже милләтләре югалып бара дигәндә, мәсәлән, Марыйда бердән-бер балалар бакчасы бар, ансы да яртылаш урыс ди. Алар балалар бакчасы да юк. Ул милләт инде бетеп бара дигән сүз ул. Анда нинди марыйча җырлаучы, нинди марый телендә шигырь язучы, алар бармак белән генә санарлык. Бездә инде Аллага шөкер, аңа сөенергә генә кирәк, язалар икән, язсыннар. Ул бит теге тәмәк тартып арак эчеп йөрмиләр, алар шигырь яза, җырлыйлар. Шуңа күрә анасын тагы менә мин теге китапларны алып килдем. Бер әйбер әйтәсе киләдер, теге татар ни дип сөйлиләр бит инде. Нәрсә дип әле теге кагыйдәләр. Менә мин 2000дә бу китап безнең чыкты 2012 елда. Менә монда милләтне саклап калу кагыйдәләре дигән нидә язган идем. Аны урысчасы, татарчасы милләтне нәрсә белән саклап калып була. Анда бик күп шундый пунктлар бар инде. Һәм менә бу пунктка мин тагын өстәр идем әле, вакытта юк, менә яңасын чыгарсак, Алла безгә истәп чыгарыбыз. Һәрбер татар гаиләсе кимендә 3 бала табарга тиеш дип. Чөнки 3 бала таба ул урында таптану дигән сүз. Күбрәк булса инде без үсеш булачак, әзрәк булса бөтенләй шулай без түбәнгә таба тәгәрибез, шулай битүгә таба барабыз дигән сүз. Шуңа күрә менә аны да ничектер ассызлыклап үтеп сиңдергә иде. Анасын инде әлбәттә татарча газета журналларга язылу, татар интернетында утыру. Ул менә шушылар безнең милләтне саклап калалар. Аннан тагын бик зур проблема хәзер безнең менә китаплар күп чыгаралар. Аллага шөкер, ансы да әйбәт. Ләкин китапны сатып, менә әле күптән түгел без Әлфия Абзалов китабын чыгардык. Сатып аларга теләүчеләр күп, ләкин аны сатарга куярга урын юк. Казанда һәм гомумән Татарстанда китап магазиннары күп, ләкин алар татар китапларын сатмыйлар. Алар бөтенесе Мәскәүгә буйсына, Мәскәүнең китапханәләре, Мәскәүнең китап сәүдәләре дигәндәй, шуңа күрә татар китабын сатарга урын юк. Менә мин махсус килдем, менә Идел Пресска, анда алар үзләре чыгарган китапларын саталар. Анда шунда килеп алган, ләкин бөтен кеше бит инде махсус китап алам дип бөтен эшен калдырып бит килә алмый. Моның бер бу мәсьәләдән чыгу юлы бар.
Менә мин элек Камал театрына барадыр идем, һәм барган сайын мин китап алмыйча кайтканым юк иде. Анда китап саталар иде. Мин бармы, юкмы кайчагында әле теге булса да алып кайтадыр, инде бер шундый нигә кергән иде дигәндә. Иң беренче килеп керү белән китап кишәсенә йөгерәдер инде дип әйтергә кирәк. Ләкин менә соңгы вакытларда аны яптылар шулай. Минем нәрсә әйтәсе килә? Югары дәрәҗәдә республика күләмендә, республика даирәсендә дигәндәй, менә бу гомумән бөтен мәдәният Казанда, бүтән шәһәрләрдә, бүтән районнарда, мәдәният йортларында шушы газета, журналлар, китапларны сату оештырырга иде. Аның өчен бер нәрсә дә кирәкми. Теләк кенә кирәк. Чөнки менә ул бит мәдәният йортларына шук татарлар киләләр. Именно шушы ничек дип әйтергә кирәк? Татар сәнгатен ярата торган кешеләр килә. Шуңа күрә менә әгәр дә без үзебезнең театрларда, концерт залларында, мәдәният йортларында үзебезнең татарча газета, журналлар, татарча китаплар һәм гомумән татар белән мәсәлән балалар өчен ниндидер әйберләр. Менә мин монда теге кәни инде магнитлы йорт дип алмагам инде ярый. Менә аның бүтән яктан да файдасы нәрсәдә? Беренчедән кешенең кулланучыга без китереп бирәбез. Мәсәлән, районда китап алырга тели икән, ул әйтергә, менә миңа шундый китап кирәк, ул сатучы инде ул аны заказ белән апайтырга мөмкин Казаннан да, әйеме? Аннан соң ниндидер эш урыны да булырга мөмкин. Һәм мәдәният йортына ниндидер прибыль дә кергән мөмкин. Ул урыннар күп, мәдәни йортларда шул кадәр буш, безнең театрларда шул кадәр буш, концерт залларында, ниләрдә, аларда бөтенесендә мәҗбүри рәвештә дип әйтергә кирәк, өстән кушып, астан кушып булмаса, өстән кушып, менә шунда татарча газета, журналлар, китапларны сату оештырсак, бу искиткеч бер юл булыр, искиткеч әйбер булыр. Чөнки без сата алмыйбыз. Чыккан әйберне эзләп йөрибез, чыккан әйберне сата алмыйбыз. Сатып аларга теләүчеләр бар. Хәзергә бар. Алар бөтенләй булмаска да мөмкин тора бара. Чөнки мин аларга теләп тә әйбер булмаса, ул аннан бит инде эзләп тә булмаса таба алмасаң дигәндәй, бөтенләй кеше сүрләргә дә мөмкин. Әле аның тагын бер ягы бар. Мәсәлән, Камал театрында, гомумән бүтән театрларда бит инде мәсәлән спектакль башлана сагать 7-дә. Ни өчен әле? Сагать 6-га, например, очрашу оештырмаска берәр язучы, шагыйрь белән. Мәсәлән, 6-да шагыйрь белән очрашу, ул үзенең шигырьләрен укый, укучылар белән очраша, аларга китапларын тәкъдим итә. 7-дә инде кеше спектакльгә керә. Менә моны гомумән оештырырга Мәскәүдә кирәкми, үзебезнең теләк, үзебез генә кирәк. Монда беркем дә кирәкми. Шагыйрьләр, язучыларыбыз күп. Сәнгать кешеләребез күп. Анда шагыйрьләр генә, язучылар гына түгел, бүтән сәнгать кешеләрендә кешеләр белән дә очрашу үткәреп була. Һәр көнне, һәр вакыт, һәр театр алдыннан бер сәгать алдан килдең, рәхәтләнеп, очрашулар үткәреп, сөйләшеп, итеп, гәпләшеп, кешеләр белән шайтырып очрашулар үткәргә була. Аның шулай ук файдасы бик күп. Театрга да, язучыларга да, моны хәтта мәдәният министрлыгы ярдәмендә хәтта түләүле дә эшләргә була. Мәсәлән, язучыга бер 15 мең, мәсәлән, шушы әйберне оештырырга бирергә була. Ул әллә кайларга әлләнди акчалар түгеләр. Бер хоккейчының зарплатасы бер 10 елга җитәргә мөмкин. Бер елга зарплатасы. Әле артып та кала дигәндәй. Эстрадага кайтканда безнең менә джаз, рок, блюз, кантри, ча-ча-ча, алар миллион. Менә аларның күбесе бездә юк. Бездә бер попса бар. Әле бер көнне бер артистның концертында булдым, чакырды, рәхмәт. Ләкин концертның башына алып азагына кадәр менә как будто бер җыр яңгырый. Бөтенесе берсезле. Бөтенесе берсезле дип, ул төрлечә, төрле композитор, ләкин аранжировкасын ясаган бер кеше, бер генә кеше. Аның белән ул тыгыз элемтәдә эшлидер инде, һәм бүтән җырлар бер төсле кебек яңгырый. Айыра алмадым мин анда җырларны, беләсеңме? Утырам, мен әйтәм, тегесе бетте, маса башланды. Бесконечный шундый туктаусыз, тулы бер ни кебек тоелды. Шуңа күрә татар эстрадасы алай булмасын өчен төрле стильләрдә үз стилеңне табып, анасын бит өйрәнергә кирәк күбрәк. Безнең шушы
үзеңнең ничек дип әйтергә кирәк, менә дөньяви эстрада, дөнья музыкасын өйрәнеп, нәрсәләр җитми, нәрсәләр артык, нәрсәләр нинди стильләрдә эшләргә була, бу җыр нинди стильдә эшләргә була. Һәр кеше, мәсәлән, бер стильдә 10 кешене тыңлап булмый. Ул тапкан үз юлын. Син инде икенче юл табарга тиеш. Ул юлдан ул синең кумир, аның артына аныңча эшләп, син бер вакытта да ниндидер нәтиҗәләргә ирешә алмыйсың. Сиңа икенче стиль, икенче төрле, икенче аранжировка. Аранжировкаларга, оркестровкаларга бик әһәмият бирергә кирәк, чөнки җырны ул бетергә дә маш, күтәргә дә маш. Шуңа күрә әле бер көнне җибәргәннәр, хәзер телефонда рәхәт бит, бер казак малае. Шул кадәр кичкенә генә малай, шул кадәр тавыш, оркестровка, аранжировка ул искиткеч инде. Менә ул һәрбер җырга аерым бер караш, һәрбер җырны менә тудырып, ул әлбәттә инде теге 5000гә, 6000гә шедевр ясап булмый инде. Аның өчен ул беренчедән бит инде ясаучының, аранжировка ясаучының аның гаиләсе бар, семьясы бар, ул 6000гә ай буе бер аранжировка ясап 6000гә тудыра алмый. Аңа штамповать итәргә кирәк. Кимендә бер 10-20 аранжировка ясарга тиеш ул айына. Каян ул кадәр килеп бетсен яңа идеялар, яңа тавышлар. Анда бит, мәсәлән, хәзер шул кадәр техника алда, безнең мөмкинчелекләребез бер дәрәҗәдә дип әйтергә кирәк. Рәсәйдә дә, бездә дә теләк кенә кирәк шулай ук. Менә мәсәлән, сезнең ишеткән бармы икән? Менә минем нидә бар ул, мин сезгә җибәрәм әле. Саксык ансамбле бар иде, Чаллыда. Алар 30 ел элек яздылар. Әле хәзер дә алар язамыйлар. Ләкин алар шул кадәр, алар музыкасын тыңласаң, хәзер дә яңаша, менә хәзер әле кичә генә язган кебек алар музыклары. Но аларны ул вакытта КамАЗ бик каты ярдәм итте. Алар миңа калса Германиядә яздылар ниләрен, җырларын, чит илләрдә яздылар, Европада. Һәм алар хәзер дә яңаша яңгырый, хәзер дә яңгырый. Аны тыңлап та булмый. Шуңа күрә зур игътибар кирәк музыкага, шөгыльләнергә. Кайберәүләр бит музыканы яздылар да, атып бәрделәр, аранжировка ясап бер нәрсә. Һәм шуның белән инде ничектер чыгарга кирәк дип уйлыйлар дип әйтим инде. Шуңа күрә хәтта менә бер генә өлкәне шул джазны алсаң, аның джаз өлкәсендә үзендә генә дә там йөзләгән течение бар. Йөзләгән агым бар, әйме? Анда мондый стильдә аларның бит шулай калган рок, поп, шансон, авторский бик күп бит стильләр. Аларның күбесе бездә юк. Күбесе юк. Шуңа күрә әле безнең майдан, эстрада ул буш дип әйтергә кирәк. Кеше кемдер әйтә күп ди, мин әйтәм буш дип. Алар бөтенесе йөздәгәне бер уровеньдә бер стильдә эшләсәләр, ә бит әле эшләнмәгән бүтән стильләр күпме бар. Аларны син ниндидер яңалык кертмәсәң, сине кеше тыңламый да. Син шушы күбәләгенне җырласаң да, син анда яңалык кертергә тиеш. Әгәр дә син күбәләгенне шул килеш бер нинди үзгәртүләрсе, бер нинди яңалыксы кертсәң, миңа аны тыңларга миңа кызык түгел. Бер нинди кызыгы юк минем өчен. Ул ниндидер яңалык, ниндидер ничек үзенчәлекле нәрсә беләндер нәрсәләр кертергә тиеш кеше. Анасын безнең күбесе үз эшләрендә шөгыльләнмиләр, әлбәттә. Вокал белән шөгыльләнү юк. Чөнки менә әз генә дә җырламый торсаң да, син ничек дип әйтергә кирәк? Читкә тайпыласың инде, син тоталмыйсың үз уровеньны. Мәсәлән, бер җырчының концертына бардым шулай, бик популяр җырчы, заслуженный да бирделәр, диапазоны да әйбәт. Ләкин күренеп тора, әйтәм, син бит җырламаган, әйтәм, син бит теге чыктында җырладың, инде еш ул бер ярты ел дип, инде җүнне башлы җырлаганым да булмаган иде. Ярты ел җырламыйчы, ничек кирәк? Ул үзе дә сизде, үзенең фальш җырлаганын, һәм тавышының инде бөтенләй икенче төрле яңгыраганын. Әгәр дә син җырчы икән, син көн сайын занятиеләргә, көн сайын күнегүләр эшләргә тиеш. Шул вакытта гына әйбәт ниндидер укытучыларга җиргә кирәк дигәндәй. Җырчылар бар, гомер буе шөгыльләнәләр, үлгәнчә шөгыльләнәләр алар, әйме? Шуңа күрә әгәр дә телисең икән, син мин абылдым, мин исем алдым, яки мине инде халык ярата, шуңа туктасам да ярый дип, алай түгел. Киресенчә син күбрәк
тагын да күбрәк шөгыльләнергә, тагын да күбрәк эзләнергә. Хәзер инде бигрәк тә җайлы, элек безнең вакытта гына ул бик авыр иде. Хәзер бит интернетка чыктың, теләсәң инде музыканы тыңларга була. Теләсәң инде стилиңне җыйдың, сиңа меңләгән җыр килә. Меңләгән аранжировка, меңләгән тавыш. Эзләнергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Эзлән, бик теләсәң. Һәм син инде аранжировщикка менә мин шулай телим, менә мондый тавыш телим, былай телим, тегесен телим дип, син үзең белсәң, син аңа диктовать итәргә. Менә шулай мин телим дип. Син ясаганча түгел дип. Әлбәттә, анда инде икенче төрле. Шуңа күрә әйтәм мин, казаклар ни өчен дип әйтәм, алар икенче юл белән киттеләр. Алар Европадан шундай укыттырып, үзләрен аранжировщикларын укытып, үзләре студиялар ясап, шундый күләмдә алар Мадоннаның бөтен студиясына кайтып Алматага куйдылар, шундай яздыралар. Огромный самолетлар яллап, әле аның шундый мәсәлән пультларын студияларны былай да сатып алып булыр, ләкин бу Мадонна җырлаган студия дип, ул бөтенләй икенче төрле тойгы артистадыр дип уйлыйм. Чөнки бу Мадонна үзе җырлаган студияда, үзе җырлаган инструментта, үзе җырлаган пультларда син яздырасың. Һәм анда аның тойгылары һәм хисләре икенче төрледер инде җырчыларның. Шоу бизнес эстрададан нәрсә белән аерыла? Шоу бизнеста әлбәттә теге җыр белән генә булмый инде. Дөрестән дә анда бик күп шундый течениеләр, шундый бик күп аның мәсәлән син гениальный искиткеч җырчы булып та чыгалмаска, чыгалмыйча калырга мөмкин. Монда инде тагын акчасы кирәк, тегесе кирәк, монсы кирәк. Мәсәлән, хәзер безнең шундый тенденция, мәсәлән син гениальный җырчы булсаң да, акчаң булмаса, син мәсәлән яңа гасыр телерадио компаниясына кирә алмыйсың. Син акчаң түлә, пожалуйста. Акчаң юк икән, утырасың инде. Шуңа күрә анасың әле безнең тагын нинди проблема. Безнең җырчылар күбесе 99%, бәлки 100 дигәндә аңлап бетермиләр продюсерның кирәклеген. Алар уйлый, продюсер менә акчасын бирде, һәм син ни мешай безгә безне борчыма, без үзебезчә эшлибез дип. Ул мәсәлән, менә Казан егетләренең продюсеры, ул инде Совет заманында да эшләде, бик күп теге Совет йолдызларын, Совет эстрада артистларын алып барды, чит илләрдә, ниләрдә җыр дигәндәй, менә ул бик әйбәт продюсер, ул белә, аңа 75 яшь, ләкин ул аның мышление, аның күрүе, күз аллавы бөтенләй яшьләрчә. Менә ул Казан егетләре ничәнче группасын хәзер күтәрә, яңа стильләр, яңа ниләр кертә дигәндәй, аларны һаман саен эшләтә. Шуңа күрә теге продюсер ул спонсор түгел, инвестор да түгел. Инвестор дип әйтергә кирәк, инвестор түгел дип әйтергә түгел. Инвестор дип әйтергә була, чөнки ул үзенең көчен, үзенең белемен сиңа багышларга, сиңа тыгарга тиеш булып чыга инде. Һәм шуннан соң бергәләшеп ниндидер прибыль алганнан соң ул әлбәттә ул бит инде шулай ук теге аның да ашыйсы килә дигәндәй. Ул ничектер шундый дәрәҗәдә барырга тиеш. Ләкин безнекеләрнең теге 2 мәртәбә телевизордан күрсәтсәләр, ул йолдыз, ул төкерә дә китеп бара инде сиңа. Шуңа күрә аңа инде продюсер кирәкми, мине бөтенесе беләләр. Шулай итеп аңа инде ул үзе җиргә теләп китә, аңа продюсер кирәкми була башлый. Әзрәк хәтта алар ачыктан ачык әйтәләр, син миңа ди чыгаргана булыр. Анасын син миңа кирәк, мин үзем дә җырыйм ди. Анасы мин үзем дә эшләй алам дип. Шуңа күрә шулай дип әйтәләр, прямо открыто. Сезгә шулай дип әйткәннәр Бар. Син мине чыгаргана, анда чыгарага, мәсәлән, мин бик күп акчалар түккәнем бар, 1 миллион, 600 мең, ул шул кеш кала инде ул. Мин теге суташып җырыям, мин итеп җырыям, кирәкме ярый. Кемнәр ул кешеләр әйтәсез? Әйтеп тормыйм инде. Шуңа күрә мин артистлар белән эшләмим. Хәзерге көндә без эшлибез бүтән юнәлештә, мәсәлән, без бик күп кенә теге татар мультфильмнарын тәрҗемә ясыйбыз инде. Бөтен татар мультфильмнар менә хәзер тагын башлыйбыз, Алла бирсә. Бөтен без аларны эзлибез, мәгънәлеләрен табып, мәгънәле ниндидер файдалы ниләрен табып. Мәсәлән, әле менә балалар өчен алып килермен дигән, онытканмын.
магнитлы театр деген әйбер уйлап таптык. Ол бар инде ул урыста, ләкин без аны камилләштердек тагында. Магнитлы театр біз аны шығардық, эшләдек, балалар өчен ул. Аның үзенең китабы бар, аның үзенең дискысы бар, анда артистлар яздырылган шушы магнитлы 4 театр анда кичкенә балалар белән татарча шушы театрны уйнарга була. Ул татар телен үзләштерергә, татар телендә сөйләшергә өйрәтү өчен менә дигән әсбаб. Ләкин тагын шул бер бәлә, аны сатырга урын юк. Урыны юк. Бездә сатырга бөтенләй бер җирдә дә теге кешеләр белгәннәр инде үзләре килә, ә булай менә югарыда аны күбесенә әйтеп тә бетереп булмый, кеше белми дә дигәндәй. И так далее. Менә бүген эстрадада артистлар күп. Аларның халык йөзгә белеп бетермәгәннәре дә бар, иҗатлары белән таныш булмаганнары да бар. Менә моны ничек аңлатып була? Менә Артист булу җиңел дигән сүз юк, менә алыгыз әле. Спорт белән нитик без аны тиңләштерик. Мәсәлән, бер әйбәт хоккей чыгу өчен меңләгән бала шөгыльләнә. Меңләгән бала шөгыльләнә хоккей белән. Бүтән спорт белән, футбол белән, ләкин алар бөтенесе бит гениальный футболист, гениальный дахи хоккейчы була алмый. Араларында берәү була. Монда да шулай. Мәсәлән, бер юлы 50 популяр җырчы була алмый. Ул барыбер шул 5 миллион булса да 5 генә була ул, 100 булса да 5 генә була, 50 булса да 5 генә була. Шуңа күрә, ой, менә электеләр. Элек дөрестән дә бармак белән шу артистлар, бүтән артистлар юк. Ә хәзер конкуренция бик көчле. Син урында наплавок теге калырга телисең икән, син көн сайын күне теге шөгыльләнергә тиеш, көн сайын үз өстендә эшләргә тиеш. Мәсәлән, менә Салават феномены. Ул гомумән хәтта урыс эстрадасында да юк. Ничәнче сезон инде быел хәзер? Әллә 32, әллә 35-нда белеп тә бетермим. Күз алдына китерәсезме? 35 мәртәбә, 35 сезон. Хәзер инде шуңа карап инде калганнар да сезонда концерт куялар инде бүтән артистларда. Ул зур бер үзе бер үрнәк феномен. Ул бит бик зур көч сорый. Ис китмәле. Аны күз алдына гына китереп булмый. Жыл сайын яңа программа, жыл сайын яңа җырлар. Әлбәттә, аннан башка жыл буе бит гастрольдә дә җырга кирәк. Һәм син инде август айына өлгертергә тиеш яңа программада. Моны теләсә кем булдыра алмый. Менә тырышалар, хәзер Уразова мәсәлән тырыша, хәзер Фирдүс тә шуңа тырыша, Данир Сабиров. Калганнар да 2 елга бер булса да яңа сезон тырышалар, эшләргә тырышалар дигәндә. Ул урыс эстрадасында юк мәсәлән. Анда сезонлы юк, алар мәсәлән бер җыр алар популяр, шуның белән алар 10-20 ел йөри алалар. Безнекеләр дә инде мәсәлән мин алар тигән итеп әйтәсем килмәй, безнең дә элек бер җыр белән чыгалар мәсәлән, шул җыр белән пенсиягә китәләр, шул җыр белән исем алалар, шул җыр белән мәңгелеккә калалар дигәндә. Шуңа күрә хәзер хәтта бер менә син ярты елга бер, 3 айга бер гел яңа җыр, яңа нәрсәдер биреп тормасаң, сине халык бик тиз оныта. Җырчылар җырлау, анасын тагын иң аянычлысы тагын нәрсәдә аның мәсәлән, теге җырчылар күп булуында түгел, җырчыларның дөрес җырламауларында һәм дөрес татарча сөйләшә алмаганнарында. Чөнки безнең бит инде үрнәк мәсәлән сез журналистлар, радио, телевидение, алар үрнәк булырга тиеш, газеталар, ләкин анда да менә Батулла абый белән дә сөйләшеп утырган башка белгечләр белән бик зур хаталар китә газеталарда. Котычкыч сөйләшә белмәү ул безнең радио, телевидениедә. Анда басымнар дөрес түгел, теге фигыльләр дөрес түгел. Бик күп менә һәм шуларны бит инде тулы бер буын тыңлап үсте, алар шулай тиеш дип уйлый. Ләкин анда безнең хәтта менә Батулла бабай әйтә инде, абый әйтә, мин дә тәкъдим иттем ди, менә мин киләм бушка, акча да сорамыйм, сезнең менә алып баручыларны бөтенесен җыеп, татарча сөйләшергә әзрәк бер-ике дәресләр бирерим, өйрәтерим, әзрәк итеп җибәрим дип. Юк, безгә кирәкми дип әйттеләр. Шуңа күрә менә бу мосы җинаят. Ул яңа гасыр телевидениесенә әйтте бугай инде. Шуңа күрә менә бу инде шундый тәкъдимне дә кире кагу зур җинаят дип атыйм, чөнки безнең журналистлар, безнең алып баручылар күбесе сөйләшә белми. Сөйләшә белми. Басымнар бигрәк тә юк, бөтенләй дөрес түгел. Һәм безнең инде шундый белгечләр әле хәзергә бар, шуларны файдаланып, ничектер
әзірәк әдәби тілде матур итеп сөйләшү булырга тиеш ул безнең радио, телевидение, газета, журналларда. Анда да бик күп кенә калькалы тәрҗемә диләр инде. Тәрҗемәләр мәсәлән безнең шул мәсәлән тәрҗемә ясыйлар бит инде, мультфильмнар бүтәннәр. Алар күбесе бит балаларда уятта бөтенләй киресенчә ул нәфрәт уята дип әйттем инде. Дөрес булмагач. Ул бит бала ишетә аны. Ул җырлап торга, көйләп торга тиеш. Шуңа күрә менә ул тәрҗемәләр һәм менә газеталарда да әле бер көнне генә укыдым мин. Алар бигрәк тә тыңларлык түгел. Шуңа алда чыктым аркылы күбесендә. Турыдан-туры тәрҗемә ул безнең татар теленә ясалган теге уйланылмаганда туп-турыдан тәрҗемә. Аларның күбесе бөтенләй дөрес түгел дип әйтергә кирәк. Менә бер зур агай инде, аңа 90 яшь бугай инде. Әле бер көнгә укыдым, шулай ул менә шушы анализ ясаган, ул кытышкыч дип язып чыккан инде, чәчләр үрә торырлык хаталар дип. Хаталар бик күп. Менә монысы начар. Җырлаулары әйбәт. Күзгә җырласыннар. Бәлки пунктлап санап әйтерсез, сез инде барыбер продюсерга кеше күпме йолдызны йолдыз иткән кеше менә танылыр өчен, яхшы артист булыр өчен нәрсә кирәк? Белем кирәк. Белемсез булмай. Шөгыльләнергә кирәк. Син диапазон булырга тиеш, син тембр матур булырга тиеш. Тембрны әле бит әле шулай кайдатыр бозарга мөмкиннәр. Син табигый тембрын калдырырга кирәк, укытучыларны эзләргә кирәк. Тегесе белән, мосы белән дигәндә, анда аның санап китсә аның әйберләре күп. Син һәр вакыт эзләнүдә булырга тиеш. Син гел эзләнеп, гел үз өстендә эшләсәң, һичшиксез син йолдыз була аласың. Өйдә көтеп ятсаң инде кайчан килерләр микән, кайчан миннән йолдыз ясарлар микән? Кайбер кеше уйлый бит, менә бер 10 миллион акча бирсәм, мин булай да йолдыз булам дип. Була алмыйсың. Ул 10 миллионның китеп бетә, әле кеше киресенчә синнән әле теге гарак булырга мөмкин дигәндәй. Чөнки әгәр дә синең биргән материалың, биргән җырларың дөрес направление булмаса, сиңа махсус киләмәгән, ул бит бөтен кешегә бер җыр эшләнә дигән сүз түгел. Мәсәлән, менә бүгенге көндә фольклор әйме юнәлеше. Менә безнең Айдар Файзаров җитәкчелегендә фольклорный ансамбль бар инде. Чит илләргә җирләр бик күп зур, алар безнең Сырнай ансамбле бар. Безнең риваят бар, һәм башкалар менә алар өчәү, алар зур, алар бөтенесенә эшләтә. Һәрберсен алар шул кадәр әйбәт эшлиләр, шул кадәр әйбәт алар чит илләрдән каршы алар туристлар белән дә эшлиләр. Әле анда да урын бар. Һәм башкалары да дигәндәй, алар бит эшлиләр һәр вакыт. Мәсәлән, безнең дини төркем, менә теге вакытта район бар инде, алар таркалды, дини төркем юк. Менә дигән ул юнәлештә эшләргә мөмкин, ул буш бөтенләй дип әйтергә кирәк. Дини музыкада була алады сезнең? Була ала, почему нет? Ул мәсәлән нинди булыр иде? Мин мәсәлән, мин сезгә хәтта без аны башлаган идек, мин сезгә ул җырларны җибәрә дә алам. Алар шул кадәр теге яңача, шул кадәр матур итеп яңгырый. Аларны сез тыңласагыз, алар менә ул җырларга да хәзер инде 5-6 ел, 10 ел, ләкин әле бүген дә ул яңгырый искитмәле. Мин аны сезгә җибәрәм, менә үзегез тыңлап карасыз. Нитә дә аласыз хәттәки. Без аны эшләдек, ләкин диния нәзарәте тарафыннан ничектер кызыксыну тапмадык та шул килеш ябылды. Чөнки бит нитеп булмый. Мин уйлаган инде алар нинди алардан ниндидер кызыксыну булыр дип. Чөнки без мин иң беренчеләрдән бул без Мәүлид бәйрәмнәре үткәрә башлаган идек. Ул 2005 елларда, 6-7 елларда зур иттереп Мәүлид бәйрәмнәре филармониядә үткәрдек. Анда филармониядә 600 кеше, ише 300-400-500 кеше урамда калган ул вакытта. Кешене теге теләк бар. Менә ул Мәүлид бәйрәме, анда мөнәҗәтләр, бәйетләр, дини җырлар, шундый дугалар, анда теге вагазлар булган иде. Ул бит алар бөтенесе кирәк. Һәм башкалар. Шуңа күрә рок юнәлешендә безнең теге чын ниләр юк. Шансон, алар бик күп, блюз. Әйтәм бит, алар саны китсәң, алар интернет тола, һәрберсен алып, шушы юнәлештә нинди җырны эшләргә була, ул син яңалык белән килеп керәсең. Син аерыласың башкалардан. Бер күчәдә түгел, син бөтенләй икенче аерылып, алардан аерылсаң, син әлбәттә үз
тамашачыңа табарсың дие табарға була. Хәтта менә Илвингери да бит күбесе шаммагандыр да, бит ул бөтенләй татарча тыңламый торган татар яшьләрен кайтарды эстрадага. Татарча тыңламый торган. Әле һаман аңа сүз каталар, һаман аны сүгәләр кемнәрдер. Аны сүгәргә кирәк, аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Шуңа карап кайберәүләр татарча өйрәнә башлады. Ул бит дөрес хәл, татарча сөйләшәләр. Шуңа күрә урын киң, эстрада музыкасы бик киң, монда яңа фикерләр, яңа идеялар гына кирәк. Һәр вакыт, һәр вәҗәрсендә. Сез бит үзегездә нык демократичный заманнарда шундый өр-яңа жанр белән килеп кергән кеше, альтернативщиклар дип әйтелгән. Нигә сез ул жанрны сайладыгыз һәм ничек курыкмадыгыз кеше сүзеннән кабул итмәскә? Ул вакытта бит теге үзгәрҗиләр исте, шуңа күрә анда теге безгә теге лә ярамый, була ярамый дип тормадылар. Без нәрсә теләдек, шуны эшләдек, нәрсә теләдек. Мин бигрәк тә ул вакытта барыбер менә мин җырларында ниндидер тәрбияви, булай гына просто гына түгел, менә гади гына түгел, ниндидер ул җыр ниндидер тәрбия бирергә тиеш. Ул җыр ниндидер кешелекне алга итәргә тиеш дигәндә. Мәсәлән, теге мин берсендә теге трамвайда барганда шундый хәл очрады. Бер егет, бер малай инде утырып тора, әнисе басып тора, һәм бер бабай басып тора. Теге кемдер әйтте инде бабайга урмый. Кирәкми, урысча сөйләшәләр инде. Малай мин әле ул улы малай инде, ул кичкенә балай да түгел. Анда инде өйләндергә була дигәндәй бүген инде. Шуны әнисе үзе дә утырып, малайны утыртып, малайны жәлләп, малайны шулай иттереп кенә ул мин шул кадәр тәэсир итте. Шул вакытта теге взяточниклар дигән ул ниләрендә кертә миндә, кем үстерә куян килә хулиганнар дип шундый бер җыр язып, ул кайту белән язылды сүзләрендә, музыкасында дигәндәй. Һәм ул дөрестән дә теге концерт вакытында да килеп апалар, абыйлар шулай шул дип. Чөнки дөрес тәрбия бирмәү. Кем үстерсәң каян килсен билгеле инде, әти, әни, әби, бабай тәрбиясе дип әйтәдер. Кем үстерсен? Шуларның тәрбиясе бит. Үзебезнең әти, әни, әби, бабай тәрбиясе. Шуңа күрә анасын Женечка дип теге исем бозу турында җырлар бар иде безнең. Чөнки безнең заманда кеше үз исемен, татар исемен әйтергә яладыр. Розалия Роза, там тегесе Иван, мысы ни дигәндә. Шуңа күрә шушы җырны җырлаганнан соң, хәтта без теге шит төбәкләрдә булганда инде ул мәсәлән концертка кадәр Роза дисә, концерттан килеп минем исем Рәмилә дип китәдер инде. Шуңа күрә теге барыбер тәэсир иткәндер дип уйлыйм. Ниндидер кешенең теге йөрәгенә кадала, ни өчен әле мин Рәмилә булмаска тиеш? Ничек син үз исемеңне бозып әйтергә ирек бирәсең? Аны бер мәртәбә әйтә, ике мәртәбә әйтәләр, анасын юк, минем исемем мәсәлән Роза түгел, Рәмилә дип бер ике мәртәбә әйтсәң, сиңа инде синең исемне бозмаячаклар, синең үз телеңдә. Кайчагында мәсәлән хәтта әйтәләр теге, я Рома, мәсәлән, значит син әйтәм Рөстәм буласың инде татарча тагда. Аларны да бит татарча әйләндергә була. Шуңа күрә һәм башкалар инде. Без жизненные әйберләрне җырлаган өчен сүзләр ишетергә туры килмәдеме? Юк, ул вакытта шулай язганнардыр инде, сөйләгәннәрдер дигәндә, мин аларга бик игътибар итмәдем. Ул тагын шуңа кайтып бөтенләй язмый башлалар, нишләрсең дигәндә. Шуңа күрә инде ул вакытта киресенчә халык та сусаган булгандыр. Һаман бит инде бер төрлегенә, бүтән җырларын бер төрлегенә, бер ритмда гына. Хәтта менә мин исемдә беренче мәртәбә Зиннур Нурмөхәммәтов концертын карадык. Зиннур Нурмөхәммәтов тик каккан казык кебек басып кына тормады. Ул ниндидер менә һәрбер җыр куелган иде аның. Ул вакыт өчен бик зур яңалык. Аны сүгеп яздылар. Аны тик кенә басып торып җырлап булмыймыни. Нишләп ул силкенеп әллә нәрсәләр, әллә кыяфәтләргә кирип, әллә нәрсәләр эшли ди. Миңа менә шул шыйдыр иде инде. Ул җырны басып кына җырламыйдыр, ул һәрбер җырга ниндидер истәлек бирә, һәрбер җырны биюләр белән, үзенең движенияләре белән, үзенең хәрәкәтләре белән җырны ачып бирәдер. Аны ул вакыт өчен зур яңалык иде инде. Ул зур артист булган, теге өлкән артист. Ул Астраханнан килде, миңа калса, Астрахан татар инде ул.
Ләкин аны да шулай бик зур, бик нык итеп хурлап, зурлап, теге сүгеп язганнар иде инде. Ләкин ул үз эшен башкарды, үз эшен эшләде дигәндәй. Шуңа күрә ниндидер яңалык кертү ул һәр вакыт авыр инде, әлбәттә. Безнең халык теге яңалыкны тиз генә кабул итә алмый. Яңалык бик әкрен, бик озак керә. Шулык мәсәлән, менә Байбулат. Байбулат бит? Безнең аны бит шулай монда бит күрергә теләмәгәннәр иде инде. Менә мәсәлән хәзер инде күреп, танып дигәндәй, хәзер инде күтәрәләр, менә бер көнне генә теге сәләт концерты булды. Анда да шундый мәгънә, шундый зур мәгънәгә ия, алар әйбер тудырдылар дигәндәй. Ул безнең өчен әлбәттә шулай яңалык, аны бөтен кеше кабул итеп бетерә алмый. Һәм кирәкми дә. Анасын тагын нәрсә әйтәсе килә, менә сиңа ошый икән, менә бер абый анда язган шулай Татарстан яшьләренә мөхәйдәр инде. Шулай сүгеп инде яшьләрне, нишләп алар акыралар, сикерәләр, бикерәләр. Сиңа ошыймы халык җырлары гына? Менә фольклор ансамбле бар, кил, кара, тыңла. Җыр ансамбле концерты. Рәхим ит. Барма син рок концертына, барма Фирдүс Тимаев концертына сикергән ошамаса, бар син бүтән концертка. Чөнки бездә сайлау мөмкинчелеге булырга тиеш. Мәсәлән, менә мин телим шансонга, шансон татарча, ну юк, мин бик барыр. Рок концерт кына бик барыр, ул шулай юк. Бездә бит ничектер әбигә дә, бәбигә дә бүтән кешегә ярага тырышалар бер концерт эчендә. Ул әбигә дә ярага тиеш, бәбигә дә ярага тиеш, бабайга да ярага тиеш. Бүтән кешегә ярап итеп булмый. Һәр кешенең таләбе төрлечә. Син үзең яраткан, үзеңә ошаган стильдәге җырчыга бар. Шуңа күрә төрле стильләр күбрәк булса, төрле җырчылар күбрәк булса, халык та менә ул аңа ул ошый, ул бары да бу ошый дигәндәй, кемгәдер Салават ошый, кемгәдер Зәйнәп ошый, кемгәдер тигез ошый, кемгәдер мыс ошый. Менә шундый төрле жанрда булса, төрле һәм зрительдә үзе теләгән жанрына, үзе теләгән концертына бара алса иде. 90-нчы еллар башында сезнең Казан кызы дигән төркемне оештырган идегез. Сез менә ул төркемгә нәрсә булды, шул хакта әйтегез әле. Ул төркемнең җитәкчесе Ислам Сафин, ул китте Себергә. Шуннан соң ничектер, гомумән ул ансамбль башта Шәһри Казан дигән исем булырга тиеш иде инде. Мин Шәһри Казан дип, теге минем фикер Шәһри Казан иде. Ике җитәкчелегез белән. Ул музыка җитәкчесе иде. Мин инде, ну, продюсер дип әйтсәм булай, ул вакытта инде һәм бөтен кагазьләр, бөтен театр минем истә иде. Мин теге мәсәлән гастрольдән кайтадыр якта инде, егетләр ял итә, мин сумканы тотып чыгып җигрәдер, отчет итәргә, отчет бирергә, концертлар эшләргә яңадан. Әлбәттә, бит алдагы айларга бит тагын эшләргә кирәк. Аны бит җирмичә генә шәп булмый. Шуңа күрә мин гомумән теге гел менә мондый хәрәкәттә әле мин көлдерәм инде, мин әйтәм, хәзер тиздә 60 җитә, ләкин мин әле отпускка күргәнем юк. Үз-үземә отпуска биргәнем юк, жалко. Теге эшләргә мин отпускка чыкканым юк дөресендән дә. Ничектер һаман бер һаман теге эшлибез. Мин аны кирәге дә юктыр инде. Мин теге каядыр барып, бут күтәреп, теге ятуны күз алдына китерә алмыйм. Ул нинди ял булсын, ял ул шулай төрлечә, ул бер эштән икенче эшкә күчкәндә менә шул ял. Менә бүген мин кар күрәдем, иртәгә теге җир тырмаладым дигәндә инде булай кыскасы гына әйткәндә. Шуңа күрә ул төркем анда аны инде яңартырга буласы булгандыр, ләкин барыбер яңадан да төзергә буладыр инде. Ансы минем нигем җитмәгәндер, ничек дип әйтим. Ялкаулык табылгандыр, ял итмәсәм дә, ләкин ничектер аңа инде хәзер теге ниләр юк, ләкин шайтырып таралды инде. Иске чүргүзәлек кемнәр иде аның составы? Анда Ислам Сафин, Гөлнур Хакимова, Евгений Каланский. Ну, анда инде калгандары алмашынып торды инде. Анда Алмазхан Зиндашеде, анда Ришат Юсупов та, башкалар да, ведущийлар, теге алып баручылар алмашынып торды инде, җырчылар дигәндәй. Анда, мәсәлән, Зәйнәп белән дә эшләгән булды безне Күкмараларга ниләргә, беренче мәртәбә Зәйнәп шунда чыгып китте. Шаңкыра ул вакытта без теге Япониядән инструмент апайткан идек, шундый. Шулар белән ул яңалык иде инде, ул вакыт өчен бик зур яңалык. Анда ул электрон барабаннар, электрон тавышлар, электрон ниләр, ул бөтенләй
Biz bütünlüğü ikinci yönelişte bütünlüğü yaڭаша. Менә шул яңалык булса, хәзердә әле тамашачыны үзеңә кайтарырга була. Сізде шул бизнес башлаган вакытта ниде бер вспышка булып, резко гына популяр булып кирдегез дә, популярлык казандыгыз да и сразу ничектер Мин җирмәдем дә, мин концертлар белән дә җирмәдем. Без ничектер миңа кызык булмый башлагандыр инде, ничектер мин ничек дип әйтим, ничектер суындым. Улай бердән сәхнәгә чыгу, тегендә бару, монда бару дигәндәй. Шуңа күрә ул миңа ул вакытта кызык, яшь, безгә ниндидер яңалыклар кертеп, анасы бүтән нәрсәләр белән шөгыльләнеп. Ләкин без еракка китмәдек инде барып, шушы лиде ничектер шундый шөгыльләнеп, шундай җыру булды. Сез күп кенә популяр артистларны раскрутили дип әйтегез, но алар менә ничектер хәзер күренмиләр сәхнәдә. Менә бу нәрсә белән бәйле? Бу менә шул әйбер белән бәйле, менә шуңа күрә әйтәм дә инде, менә теге 2 мәртәбә нидән телевизордан күренгәч, алар үзләрен йолдыз дип саныйлар да, алар үзләре теге үзләре эшли башлыйлар дигәндәй. Һәм әлбәттә анда инде жогалалар. Чөнки аны бит чыгып бетергә кирәк. Билемне алырга кирәк. Ул бит теге чыктың да менә гомер буе шулай сине халык яратыр, гомер буе сине халык җырлый дигән сүз түгел. Син үз өстендә менә бер генә ел эшләми кара, күрми кара, сине халык кеме әле ул, әнә былтыр исемендә оныттым инде дип әйтә башлаячак. Шуңа күрә менә безнең артистлар, менә Данир Сабиров, ул концерт менә яңа сезон куйган көннән бирле ул инде уйлый башлый, башын катыра башлый, ничек итеп икенче елга нәрсә эшлим, нәрсә күрсәтим микән дип. Ул гел изләнүдә, ул гел яңалыклар эзли, гел нәрсәләрдер эшли. Һәр вакыт изләнә, һәр вакыт яңа сезонга әзерләнә, ел буе тегесенә сырымасына ничек ул гел әзерләнә дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә ул менә үз өстендә эшләмәсәң, югаласың әлбәттә. Безгә билгеле булганча, әгәр дә дөрес булса, Том Шигырьләү асыл ярына Ләйсән Мәхмүтованы сез раскрутили. Ну, раскрутили. Башка артистлар белән дә Ләйсән ул үз Аллага шөкер, ул кияүгә чыкты, аның үз ниен тапты ул. Хәзер әллә 3 баласы бар инде, сөйләшкәләп бик сирәк, әлбәттә һәр кешенең үз эше бит. Шуңа күрә калганнар инде күбесе теге ничек дип әйтергә. Мин беләсезме, минем теге ничек дип әйтәләр, минем бу тормыштагы васыять ниемдер инде. Инде бер сүзе бар инде. Мин менә әзрәк теге яңа килгәннәргә мин әзрәк булышам да, аларны җибәрәм дип әйтергә кирәк. Мин кулдан килгәнчә булышам, кулдан килгәнчә ярдәм итәм. Әзрәк җим шүпли ала башлагач, алар инде үзләре олы тормышка кирип китәләр, үзләре ничек эшлиләр инде анысы. Аның күп ниләре. Хәзердә мин теге килгәннәргә барып чыгарганым юк, кулда килгәнчә мин ярдәм итәргә тырышам, ләкин инде бөтенләй теге зур иттереп кирип китмим. Мин бүтән юнәлештә, бүтән кешеләр белән, балалар өчен җырлар язабыз. Алар белән эшләү ничектер аның мәгънәсе зуррактыр дип уйлыйм. Балалар белән, балалар өчен. Сезне бит халык бик ярата иде. Төп сәбәбен әйтегез, нишләп сәхнәгә киттегез? Теләк битте. Төп сәбәп түгелме? Менә аның тагын бер ние бар. Менә без ничек дип әйтим, отвращение туды микән шул вакытта. Мәсәлән, бөтен җирдә бер төрле түгел караш артистларга. Мәсәлән, без Әлмәткә беренче мәртәбә зур ниләр эшли башлаган, концертлар эшли башлаган. Концертлар түгел, хәтта банкетлар. Беренче мәртәбә мин алып бардым анда банкетларны, анда шундагы җитәкчеләр белән сөйләшеп. Ләкин анда алар бит инде бай, бөтенесе миллионерлар, миллиардерлар. Аларның менә карашы артистларга ничектер обслугага караган кебек. Менә теге грубо гына әйткәндә инде. Ничектер менә ул әйберләрдә ничектер кеше ашап утыра, син җырлап, әле сиңа әйдә кил монда дип теге әйтергә булдырырга мөмкин дигән тагын бүтән төрле инде. Шуңа күрә ничектер мин менә хәзер генә уйлыйм инде, менә төрлечә уйлап карыйм. Шуларда булгандыр ниндидер минем тискәре караш ул әйберләргә дигәндәй. Шуңа күрә
Минем зур теләгем юк теге сәхнәгә чыгып, шундай концертлар, шундай әйберләр ишетте. Хәтта тагы әйтәсе килә, менә бу яшьтә дә әле, әгәр дә зур теләк булганда, популяр булырга мөмкин. Менә алагыз әле Хәнәфи Шәйдуллин инде. Хәнәфи Шәйдуллин инде пенсия яшенә җиткәч, ул тары җире, киндер җире белән популярлашты. Шуңа күрә яшь вакытта гына түгел, менә хәзер дә бик теләсәң популяр булырга мөмкин. Үзеңнең концертларын куярга, эшләргә мөмкин. Аның бөтен мөмкинчелек бар. Бөтен нәрсә бар, шуңа күрә аны эшләргә була. Теләгең булса, ләкин кирәк бу миңа, мәсәлән. Сез бу көндә кирәкме дип саныйсыз? Минем өчен мин аңа мохтаҗ түгел. Мин, мәсәлән, бүгенге көнгә кадәр хәзер битендә сәхнәгә керү белән, мәсәлән, исем турында әйтәләр. Мәсәлән, мин исем артыннан йөргәнем юк. Бер кашан да булмады да, булмас та, миңа кирәкми дә ул. Ул исем бирүләр, ул Совет замандан калган бездә генә ул. Бүтән бер генә илдә дә юк. Мәсәлән, Американың халык артисты дигән әйбер юк. Англияның халык артисты дигән әйбер юк. Европада да юк, бер кайда да юк. Ә ул әйбер кирәк безнең чиновникларга. Мәсәлән, син Министерство культурага син инде аның алдында башlayып барасың дигәндә, ул сиңа исем кирәк. Сиңа әле ул исем бит бер туктаусыз. Мәсәлән, атказанган халык, потом Россиянеке кирәк. Россияны атказанган, Россиянең халыгы, и ул теге бетә торган түгел дигәндәй. Ул бер нәрсә дә бирми. Безнең бик күп кенә халык артистлары бар, халык белмәгән. Халык артисты алган, ләкин аны халык белми, исемен дә сорасын да белмиләр. Шуңа күрә, мәсәлән, ул исем бирүләр, ул бетәр дип уйлыйм мин кайчан да булса. Чөнки ул элеккедән менә мин гастрольләр йөргәндә, мин нәрсәдән алып әйтәм, элек менә шул гастрольгә йөргән заманда берсендә бер квартирага алып керделәр. Менә бу абый ди, депутат Верховного Совета, гомер буе чигендер алган. Ие тулган бүтән стена грамота белән. Ашларында акча юк. Ул геройсыз турда. Аяклары кәкрәй биткән, нигә больницага барырга, больницага ятарга акчасы юк. Без анда акчалар калдырып киттек инде. Шул кадәр мине шул әйбер айнытып, ул герой, ул депутат булган кайчандыр. И аның иң истә калган нәрсә мине дә кара Волга белән 2 кадәр китереп куйдылар районда. Менә бөтен истә калган әйбер депутатына. Сиңа акчасын түлә. Бөтен стена тулган грамота белән. Геройсыз турда. Ул ниндидер ул медальләр кирәктер инде, ләкин белмим, алар күбесе кешенең күзен йомарга, чиновникларга, дилбегән торткаларга бер нигенә ул бер әйбер дип әйтергә кирәк. Бер механизм. Менә халык артистларын халык белмәгәч аларга нинди система белән бирәләр соң ул исемне? Аның өчен связьлар булуы кирәкме, нәрсә кирәк? Ансы да кирәк. Ансы да кирәк. Анда кем нәрсә белән кем ничек итеп ала инде. Менә ул халыкта йөргән, русча атып әйткәндә, постель аша дигән сүзләр алар дөресме булуы мөмкин? Элек тә булган улай бер Совет заманында да хәзер дә бар дигәндәй, шуңа күрә ул югалмаячак, улай бер бетмәячәк инде ул. Бетмәячәк. Фиксилер турында да сорыйсы килгән, аны бит инде балалар бик яратып карый. Менә тагын нинди мультиклар чыгарачаксыз шул өлкәдә дә, яки фиксилерне бәлки дә ул. Белка стрелка, Врумис менән ничәнен без хәзер эшләп бетерәбез 3нче сезонын. Врумис мультфильмен, менә хәзер Белка стрелка мультфильменә тотынабыз Алла бирсә. Аны шулай бик катлаулы, без аны бер 7 кат дидән үткәрәбез дигәндәй. Чөнки ул балалар өчен ул уйнап торга тиеш, теле уйнап торга һәм ул мәгънәсен бирергә тиеш. Әле ул авызга да туры килергә тиеш, шуңа күрә ул бик җиңел әйбер түгел. Аның бик күп кенә без билгечләр белән һәр вакыт киңәшеп торабыз. Разил Исмагилович белән дә теләсә кайчакта төнне дә шалтыратабыз, онытылып китеп. Теге без эштә, кем белгән сәгать 11-12 икән. Бүтән галимнәр, бүтән белгечләр белән дә Рабит абый Батулла да безгә ярдәм итә, әйткәләп тора безнең үзенең киңәшләрен. Теге берсендә ниндидер сүз таба алмаган идек без, ул тиз таба бер шайтан алгыры дип. Ул ниндидер матрослар белән, ниләр белән, менә ул теге тиз генә искә төшми бит ул вакытында дигәндә. Шуңа күрә менә шундый
белгечләр белән бергәләшеп, ул бик зур игътибар бирергә кирәк ди ул мультфильмнарга, аның тәрҗемәсенә бирә, һәм киноларга да. Шуның белән бит өйрәнәләр. Ул дөрес кальковый тәрҗемә күбесендә. Менә ул бик каты колакны яра, бик каты шул кадәр авыр тыңларга. Фиксиләрне ала берсә, менә алар яңа серияләре чыга тора, алар безгә бирә тора, без алар белән бик әйбәт аралашабыз. Башка ниләр белән без башка чит ил мультфильмнар белән дә без нидә аралашып, аларның рөхсәтен алып эшләргә тырышабыз инде. Эстрадада кем генә юк дисәк тә, барыбер игътибар итсәгез, яшь кызлар. Менә нишләп торалар, олорак күренергә тырыша. Бу нәрсә белән бәйле икән? Кайчак яшьләрен белсәң, аптырап та китәсең. Бу кызларның бер нинди үз телекләре микән, или замана шуны таләп итәме? Ул вакытта бит әле менә хәзер яшьләрдә мин аерып әйтәрем, менә Энҗе Әхмәтҗанова. Ул кичкенәдән менә тырыш кыз, ул шул кадәр тырыш, аның буш вакыты юк. Буш вакытта нишесен сорасаң, буш вакытта мин шөгыльләнәм ди. Әзгән буш вакыты булса да. Ул үзе шигырьләр яза. Менә ул бит ул чиста татар кызы, шәһәр кызы. Авыл кызы да түгел. Хәзер авылда да татарча белмиләр. Шәһәр кызы чип-чиста татарча сөйләшә, чип-чиста җырлый, ул дөрес җырлый. Ул менә хәзер ул музыка училищега керде, вокал бүлегенә инде. Ул яшь кызлар бик яшьли. Менә бу созвездие йолдызлык фестиваль бар бит. Кызганычка каршы анда күбрәк урысча бара инде, дөресен әйтергә кирәк. Менә соң вакытта тәкъидәрдән соң гына татарларны әзрәк кертә башладылар буга инде. Ул бик яшьли чыга алмыйлар, анда инде белем дә җитмидер, башкасы да җитмидер дигәндәй, анасын әтиянисе дә каршы безнең бит әле менталитет барбыр икенче. Мәсәлән, бер генә әтияни дә үзенең күбесе инде япь-яшь кына кызын кайдыр җырларга чыгарып җибәрергә, минемчә, андый җибәрәсе килмидер дип әйтүем. Чөнки бездә гомумән, мәсәлән, элек җырларга биргә син кайчан да булса эшкә керәсең, мин һаман җырлап кына йөрисеңме дип. Шуңа күрә җырлауга рөхсәт ничектер бик сирәк ата-ана риза була. Күбесе аңа каршы. Ул элеккедән калган менталитеттер. Сез теге Лена турында сөйләшкәндә дә 98% артист кына нота белә дигән, икесе нота белмәгәч, ничек эстрададан танылырга була? Ансы инде менә күбесе шулай, алар теге аларның бит инде ничек дип әйтергә, слухлары бар, алар шу слух белән генә өйрәнәләр, шулар дип кенә җырлыйлар. Аның композиторлар да бит инде күбесе теге траләлә, баянда, гитарда, шайтыр кенә теге уйнап языра. Алар тоже, алар шулай күбесе нота белмәй. Нотный грамота бик сирәк белүчеләр алар арасында. Шуңа күрә монда бер нинди ни юк, шөгыльләнергә кирәк инде барыбер. Хәтта нота өйрәнергә дә аның бер нәрсәсе дә юк. Аны бер ай эчендә өйрәнеп була. Хәтта иртәрәктер дә. Анда аның әгәр дә син слух бар икән, нота өйрәнергә мин тәкъдим итәрем һәрбер нигә. Әгәр дә син җырчы булып, теге китапны алып, нота белән җырлый алмагач, ул инде ничектер, син бит синең белемең арта. Син китапка карап, аның теге ниләрен өйрәнергә булдыра аласың. Мәсәлән, шулык Сәйдәшевларны, Музафаровлар, Әнвәр Бакировлар, аларның җырлар китаплары бар, китапларына карап син ул җырларны оригинал рәвештә өйрәнергә. Ә менә безнең күп кенә җырчылар хәзер теге нин кешедән ишетеп кенә алар оригиналдан бик еракка китәләр. Мәсәлән, Әлфия Абзалова җырлый торган җыр бар иде, Актаныш. Туган ягым Актаныш дип аталадыр. Икенчесе бар, аның Гүзәл Уразова да җырлый. Менә аны инде хәзерге яшьләр дөрес җырламый. Ул оригиналдан читкә китте. Чөнки алар нотасын белми, нотасын белмәгәч алар инде соңрак яшьләрен тыңлайлар. Әлфия Абзалованы түгел. Шулай Әлфия иң беренче җырлаган кешеләрне тыңлап, шулардан өйрәнергә кирәк. Дөрес итеп җырлыйм дисәң җырны. Юк, Аксуда чыкмады, ул Барысмида чыкты. Ул ничек дип әйтим? Ул безнең менталитет, миңа килделәр, миңа тоже шулай, миңа аны тәкъдим иттеләр, ләкин әйтәм безнең мин аңа беренчедән шулай каршы түгел, дөресен әйтергә кирәк.
Мәсәлән, әгәр дә милләт икән, синең милләтнең төрле ниендә ансы да булырга тиеш аны. Шансоны да, ансы да дигәндәй, чөнки ул битне халык үлмәгән, халык яши бит. Ләкин безнең милләт менталитеты бүтән, алар аны кабул итә алмый. Ул шулай, мәсәлән, урыста ул бик популяр булды. Бик күп сатылды андый дисклар, алар популяр. Бәлки бездә ул тарала алмады, безнең халык аны кабул итә алмый. Кабул итә алмады. Ул популяр булмады, ул ниндидер билгеле бер сословиедә дип әйтик, билгеле бер кешеләрдә җөргәндер ул, ләкин ул киң күләмдә ул чыкмады, тарала алмады. Жоқ, гафу итегез, ул сорап керек. Сезне ышанучан кеше дип әйтәләр һәм бик күп алдануга дучар булдыгыз дип әйтәләр. Бик күп. Менә шул продюсер белән артист Мине кайбер чакта бер үк кеше 5 мәртәбә алдап китәргә башлады. Ул килә дә, ой, Рөстәм абый, ой, тегесе оныттык инде, мин тегеләй булай, менә бик кирәк бит, менә яшәү белән үлем арасында тегеләй булай, менә бирегез, мин иртәгә алып киләм, иртәгә нитәм. Берсе алып китте инде, мин ди әнигә багышлап ди, ни укытам ди, Коръән. Мәйтәм, аны Казанда укытып була. Юк ди, мин авылга әллә бик җиракка кайтып укытырга бик күп акчалар кирәк дигән булай дип инде. Ну, шуны Аллаһ бер инде. Ну, әни дип сорап ала бит. Әни дигәч, ничектер минем киртәләр өзелә, күңелләр бушый. Ну, алдаулар бик күп булды, дөрес. Продюсер кеше белән артист арасында низаклар ни өчен чыга күп чыкты? Күп очракта безнең артистлар, ул бит урыс эстрадасында бик сирәк андай низаклар. Анда алар аңлыйлар. Продюсер, во-первых, сине кешитте. Ул сине һәм әле һаман да кешитеп алып бара ул сине. Анда тагын бер нәрсә бар, анда мәсәлән продюсердан китсә, анда бөтен ишекләр ябыла. Аны бер кайда да кабул итмәй башлар. Ул теге продюсерны ташлап, аны кидайт итеп киткән дип әйтәләр мәсәлән да. Бездә ул аңа начар була, аңа бик начар була. Бездә ул табигый, бездә киресенчә артистны халык жәлли, артистны менә ул крахавор, ул аны талап яши икән, ул бит аңа күпме белемен, күпме акчасын түккән, күпме белемен түккән шуны чыгар өчен. Һәм ул чыгу белән сине ташлайды икән, китеп бара ул. Акча таләбидә дип бездә киресенчә продюсерлар турында сөйләйме? Алай дип тә әйтергә мөмкиннәр. Алар бүлешәселәр килми башлый. Әмдә крахавор дип кемне әйтәсез? Продюсерларны шулай дип. Юк, артистлар күбрәк. Не то что күбрәк, продюсер бит ул бер нәрсә эшләми. Ул продюсер акчасы ала, эшен бирә дә, ул ярык тагарак ниндә кала. Ул бит бит акчаны эшли, анасын битендә бар артистлар. Артистларның инде бүлешәсе килмәй башлый. Алар инде менә нәрсәгә мин белән бүлешергә ди, акча кеше бит миңа килде ди. Ул элек эшләгәннәр алар онытылды. Элек эшләгәннәр бер кемгә кирәкми, аның эшләгәннәр бер кемгә дә бер нинди нидә бирә алмый дигәндәй. Шуңа күрә артистлар артистлар инде фикеринчә, киресенчә продюсер аларны ипиенә керә. Мин аңлатып бирәм, иштән продюсерлар аларның ипиенә керми, продюсер үз өлешен таләп итә. Түккән акчасын. Әйтегез әле, пожалуйста, бүген нәрсә белән шөгыльләнәсез? Бүген мин менә шушы без китаплар чыгарабыз. Менә соңгы китап Әлфия апа Абзалов китабынан бик озак утырдык, төннәр буе прямо ничәләшәр ай дигәндәй. Анысы менә шушы мультфильмнар белән балалар өчен эшлибез. Яңа китаплар менә шундый формада, шундый җырлар да әзмәз кайчагында язгалыйбыз шунда, тик утырганда дигәндәй, күңел өчен, үзем өчен. Балаларыгыз, оныкларым бар. Менә кызымның 3 баласы бар. Менә мин әйткән теге һәрбер татар гаиләсендә кимендә 3 бала булырга тиеш дигән әйбер. Менә шул 3 кенә әз инде ул, ләкин 3 булса, ул хәзер 3 урыгым бар. Оныкларым 5 әле, малайныкы да бар. Минеке дә бар шуңа күрә. Мен 2 балагыз һәм 5 урыгыз бар. Булды, аңлашылды. Рәхмәт. Рәхмәт. Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.